Шулай. Аллах Тәала тагын сынауларны миңа күрергә насип иткән дип әйтим инде. Алай әйтергә яраса. Балабыз Айгөл авырып китте. Тормыш тукталды шул мәлдә. Ничә яшь иде Айгөл? 6 яшь. Балакай. Баш миендә шеш. Шуның белән тормыш тукталды инде, иҗат та тукталды, анда бер нәрсә күзгә күренми инде. Шуның белән шул кайгы хәсрәт белән яши башлыйсың. Ничектә булса баланы алып калырга, терелтергә дип инде. Төрле врачлар, монда Казанда да, Татарстанда да карадылар инде. Ул кызганычка каршы ул шеш орысча әйткәндә неоперабельный булды. Операция ясарга мөмкинчелек таба алмадылар берничектә. Катлаулы демәйле соңга калган идегез. Юк, соңга калуда түгел, соң түгел иде. Ул баш миендә менә иң анда орысча әйткәндә ствол дигән нәрсә бар. Бөтен нәрсәгә җавап бирә торган. Һәрбер кешенең организмының эшчәнлегенә җавап бирә торган. Шуңа тоташып үскән. Беренчектә да Мәскәүдә Бурденко нейрохирургия институты бар, анда нык зур белгеч Коновалов Александр Николаевич бугай, әле дә беләм инде, мин аларда 2 штабкар булдым. Булдык инде. Миңа әйттеләр инде. Дөньяда шундый эш белгеч бар диделәр. Аның кебек. 3 специалиста аның кебек бар диделәр. Әгәр дә ул алынмаса, дөньяда бүтән нәрсә, бүтән дәва таба алмыйсыз диделәр. Менә кызганычка каршы ул да алына алмады. Ясап булмый диде. Ясарга тотынсак, операция стәлендә кызыгыз үләчәк диде инде. Шундан соң инде ничектә операциягә бара алмадык инде, кул күтәрелмәде. Барыбер кая гына барсак та Швейцарияларга мөрәҗәгать иттек инде, Германияларга мөрәҗәгать итеп карадык. Инде Филиппиннарга барып килдек инде. Йөрмәгән җир калмады, кызганычка каршы кызыбызны югаттык. 8 яшендә менә шул иң зур сынауларның берсе, иң авыр инде. Ул вакыт үткәч бер күпме яра тезәлә диләр инде. Мин аны тезәлә дип әйтмәс идем, кеше шуның белән яшәргә өйрәнә. Шул авыр сынау белән, шул зур кайгы белән, шуның белән ятасың инде, шуның белән тырасың, шуның белән җырлыйсың, шуның белән кеше белән аралашасың, шуның белән елмайган буласың инде. Чиктер яшәргә кирәк бит инде. Әлбәттә. Менә шул. Яшәргә өйрәндем инде, мин яшәргә өйрәндек. Ул яра бүген дә шул беренче көндә кебек. Ул битә торган нәрсә түгел. Ул битә торган нәрсә түгел, ул гомер буена бара торган яра инде.